Хайырлы кеш исәмісіз, тур эфирда яңалқар чарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алатаба бүгінгі түп темалар хақында. Электротехника тоқталышындағы жер асты аша шығу юлында пандуслар дұрыс урнаштырылмы деп зарлана қайбір шәһәрдәшләр. Бұл шыннан да шулайма урында Гүзәл Шихапова болып қайтты. Чаваданы қаршы шәһәр бик матур, таза. Еш табиблар шоллыға оғыла. Татарстан білгічлерін өзіне ничек жәліп ете. Biz bu merkezlikleri boşta. Республикабыздағы тұру шире ұзған шүрбілен жауаштырғанда 4 мәртебеге артқан. Шолда ұзырылған профилактик шараларының нәтижесі бар ма? Тілесең де айырылышы болмайышақ. Татарстан хөкүмәте ғаилә кодексына өзгәрішләр кертергә жина. Benim bilen evet yaklaşıyorlar вообще. Хатынының әнисен яратасыңмы? Аның белән фотоға төш һәм безгә җибәр. Шол ТВ яңа бәйге игълан итә. Җәмәгать транспортында йөрү бәясе артачак. Шолның шәхси маршрут хуҗалары әлеге тәкъдим белән тарифлар буенча дәүләт комитетына мөрәҗәгать итте. 2 айдан соң рәсми төстә карар кабул ителергә тиеш. Җәмәгать транспортында йөрү бәясе 20 сумга кадәр артуы ихтимал. Гомумән әлеге комитетка республиканың барлык шәһәрләре мөрәҗәгать иткән. Казанда исә бәяләрнең 24 сумга артуын сорыйлар. Учитывая то, что пассажирские перевозки являются... Пассажир йөртүгә кагылышлы тарифлар Россия Федерациясы субъекты, ягъни тарифлар буенча дәүләт комитеты тарафыннан билгеләнә. Кызганычка каршы без аларның карарына берничек тә тәэсир итә алмыйбыз. Без аны үтәргә тиеш булачакбыз. Benim fikrim ki batırakla indi kişi bit zarplatsı kişinin ez. İşsiz oturuşu kişiler bir küp. Şay diye böyle. Без разницы вообще. Миңа барыбер, мин автобусларда сирәк йөрим. Ой, мы знаете, мы не... Без автобуста йөрмибез, күбрәк җыю, шуңа күрә безгә барыбер. Әмінә коммуналь хезмәтләргә бәя артмаячак. Җылылык, электр энергиясе һәм кайнар суга яңа бәяләр тарифлар буенча дәүләт комитеты карамагына тапшырылды. Алар ел ахырына кадәр карала. 2016 елның 1 июленнән гамәлгә керәчәк. Торак хезмәтләргә кагылышлы бәяләрдә әлегә үзгәрешсез калачак. Электротехниклар тукталышындагы җир асты чыгу юлында беренче тапкыр пандуслар урнаштыра башладылар. Коляскалар белән йөрү өчен шартлар кайбер чыгу урыннарында бар иде, әмма хәзер тукталышта аларның санын арттырырга булганнар. Пандусларны урнаштырып бетермәделәр. Игътибарлы шәһәрдәшләр алар дөрес куелмый дип безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратырга да өлгерде. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Автомобиль юллары предприятиясы хезмәткәрләре биредә берничә көн генә эшли әле. Яңа трамвай линиялары төзелгәч, шәһәрдәшләрнең күп санлы соравы буенча пандуслар куярга булдык дип аңлаттылар. Нәлеки вакытта трамвайның юлы юк иде бит. Һәр трамвайны юл салдылар да, кешегә проход ясамадылар. Ул коляска белән трамвайны юл аша чыгып булмай бит инде. Шуның өчен кирәк инде пандус. Әлеге җир асты аша йөрүчеләрнең барысы да пандус кирәк ди, әмма җитешсезлекләр өстендә эшлисе бар әле ди кайберәүләр. Хәзер пандус коляска белән коляскасыз йөрүчеләргә дә комачаулый башлаган. Женщины не могут. Хатын-кызлар коляскаларын пандус буенча алып төшә алмый. Элек биредә таррак пандус тора иде. Хәзер җәя йөрүчеләр өчен дә уңайсыз. Особенно зарланалар балалы коляскалы белән йөргән кешеләр. Кайсы берсенең тәгәрмәчләре киң, кайберсенең тор. Азапланалар. Дөрес ясамадылар алар. Ничек ясарга кирәк, мин белмим бит. Но бар зарлана халык. Но у меня сейчас такая коляска, которая сидячая. Минем балам хәзер утырып йөри торган коляскада, пандусның арасы киңрәк калган бугай. Яткырыла торган коляскалар өчен җайлы булырга тиеш, әмма пандуслар барыбер кирәк. Эшчеләр үзләре пандуслар җайлы ди, алар капиталь төзекләндерү уздырылган җир асты аша чыгу юлларыннан китертелгән. Элек торган урыннарында зарланучылар булмаган. Yok, normal. Normal değil. Берәнинди стандартлар бармы соң? Yok, bir tane yok şu var. Эшчеләр әлегә пандуслар ясалып бетмәде, шуңа җайсыз дип ышандырды. 1-2 көннән төзекләндерү тәмамланачак, пандусларны буйыбыз да әле дип вәгъдә итте алар. Сүзләрендә торырлармы, төзекләндерүдән соң безнең иҗат төркеме янә бирегә килеп эшләрнең үтәлешен тикшерәчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Шоллыга яшь табиблар килә. Ил буенча медицина хезмәткәрләре җитмәгән заманда Татарстан яшь белгечләрне җәлеп итү усулын тапкан. Торак грантлар ярдәмендә шәһәр хастаханәләрендә һәм шифаханәләрендә эшләүчеләр саны арта бара. Яшьләрне Шоллыга нәрсә тарта? Үзләреннән сорадык.
Alyona Popova балалар табибы тумышы белән Удмуртиядан. Ижау шәһәрендә дә медицина хезмәткәрләре кирәк, әмма диплом алу белән Аlyona тормышта үзгәрешләр кирәк дип чаллыга юл тота. 3 ай дәвамында ул Кама балалар медицина үзәгендә балаларны дәвалый. Мы подумали, что в Татарстане перспектива. Без Татарстанда үсү өчен шартлар күбрәк дип уйладык. Хезмәт хакы да күбрәк түләнелә. Яшь белгечләргә ярдәм итәләр, төрле ташламалар тәкъдим ителә. Аlyona Popova медицина белгечләренә ярдәм итүче программада катнашучыларның берсе. Татарстанда әлеге программа узган ел старт алды. Аның шарты буенча икенче шәһәрдән килгән яшь белгечкә 500 мең сум күләмендә грант бирелә. Шул рәвешле Кама балалар медицина үзәгенә узган ел Россиянең төрле төбәкләреннән 7 яшь белгеч җәлеп ителде. Алар инде үз фатирларында яши. Быел яшь белгечләр саны тагын 10-га артты. Эльвир Мустафин да күптән түгел Чаллыга Башкортстаннан килгән. Ярчаллы шәһәре миңа элек-электән охшайды. Монда кунакка, туганнарга, апаларга килә торган идем. Киләчәк планнарым яхшы итеп эшләргә, үземне күрсәтергә, йорт алырга, семья корырга инде, Алла берсә. Чаллыданы каршы шәһәр бик матур, таза, халык та ябай гына, эшләргә мөмкинчелек тә бар, шартлар да яхшы. Яшь табибларга торак республикадагы социаль ипотека программасы буенча бирелә. Моның өчен белгечләргә яңа урында 5 ел дәвамында эшләргә кирәк. 500 мең сум күләмендәге грантта 5 ел үткәч фатир өчен тотып калына. Хатын-кызлар табибы Ләйсән Хисмәтуллина май аенда Чаллыга тормыш иптәше белән бергә күченеп килә. Икесе дә торак алу өчен грант иясе булырга тели. Город нам очень нравится. Шәһәр безгә бик ошый, балалар үзәге дә ошый, бик яхшы. Коллективта үз урыныбызны таптык, әйбәт кабул иттеләр. Тәҗрибәле табиблар ярдәм итә. Безгә яңа белгечләр килде быел. Бу грант буенча инде. Кызлар әйбәт, тырышалар, эшлиләр, өйрәнәләр әкренеп. Яшь белгечләр өчен фатирлар Мәләкәс аръягы һәм Сидоровка бистәсендә төзелә. Әлегә алар арендага алынган фатирда яшиләр. Ярты хакын Кама балалар медицина үзәге түләй. Илсия Валиуллина, Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Наследие оешмасына акчаларын салган шәһәрдәшләр бүген янәдән 2-18 адресы буенча урнашкан бизнес үзәк янына җыелды. Микрофинанс структурасы Россиянең күп кенә шәһәрләрендә шул исәптән Казан, Түбән Камада, Чиләбедә дә эшләгән. Яздан бирле кертемчеләр салган акчаларыннан процент алмый башлый. Кемдер йортын, кемдер фатирын, машинасын саткан акчаларын арттырып байырга җыенган булган. Әмма аларның хыялы чынга ашмый. Наследие оешмасын ликвидацияләләр. Барлык шәһәрләрдәге офислар ябык. Шәһәрдәшләрнең әлеге соравы ничек хәл ителә? Зыян күрүчеләр белән хәбәрчебез очрашты. Бирегә кертемчеләр һәр сишәмбе сәгать 10-да җыелырга килеште. Очрашу сайын проблеманы ничек хәл итәргә дип уйлашалар. Наследие оешмасы буенча бернинди яңалыклар булмаса да киләбез ди кертемчеләр. Мы вот сюда в милицию подавали. Без полициягә гариза яздык, документларны алып калдылар. 7 декабрьдән соң чакырабыз дип белдерделәр. Бүген без канәгатьсезлегебезне белдерәбез. Алайса без урыннан кузгалмый, наследие офисында башка кешеләр утыра. Наследие оешмасыннан зыян күргән шәһәрдәшләр саны 200 тирәсе. Алар төрле инстанцияларга мөрәҗәгать иттек ди. Рөстәм Миннеханов һәм Владимир Путиннан хатны алдык дип кенә җавап килгән. По интернету в Москву. Интернет аша Мәскәүгә, Казанга, Чаллыга хат яздым. Мошенниклык буенча җинаять эше кузгатылды дип җавап килде. Башка яңалык юк, акчаларны кайтарсыннар иде. Шәһәрдә мондый финанс пирамидалары буенча барлыгы 7 җинаять эше карала. Берсендә зыян күрүчеләр саны 500 кешегә якын. Кайбер финанс пирамидалары шәһәрдәшләрне алдап 22 миллион сум акча җыйган. Хәзер мондый оешмаларның милкенә шул күләмдәге суммага арест салынган. Димәк, зыян күрүчеләрнең акчаларын кайтарырга өмете бар дип аңлатты прокурор. Наследиедән зыян күргән шәһәрдәшләргә 7 декабрьгә кадәр эчке эшләр бүлегенә һәм ликвидаторга мөрәҗәгать итәргә кирәк. До 7 декабря 7 декабрьгә кадәр кертемчеләр исемлеген төзиләр. Исемлектә 100-200 мең кеше булырга мөмкин. Кайберәүләр без бармыйбыз ди. Әмма исемлеккә кермәгән зыян күрүчеләргә акчаларын да кайтармаячаклар. Мөмкинлегегезне кулдан ычкындырдыгыз диячәкләр. Ликвидатор шәһәрдәшләренә иртәнге 9-дан 17 сәгатькә кадәр кабул итә. Прокурор наследие оешмасына карата барлык хокукый чараларда күреләчәк дип белдерде. Гүзәл Шихапова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Чаллы укытучыларын 5 ноябрьдә парт артына утырталар. Мәгариф һәм фән министрлыгы приказы нигезендә барлыгы 26 мәктәп укытучылары үзләренең фәне буенча тест рәвешендә җавап бирәчәкләр. Диагностик тест масса күләм рәвештә беренче тапкыр үткәрелә. Анда татар теле, рус теле, чит телләр, математика, тарих, физика, химия фәннәреннән укыткан педагоглар катнаша. Шул исәптән дәрес бирүче мәктәп директорлары һәм завучлар да үтәчәк.
Имтихан материаллары бүгінгі күнге қадар әліге yok. Ол 5 ноябрьдә иртәнге 3-тә генә шәһәргә кайта. Еге формасы кысаларында узачак имтихан 3 сәгать 35 минут барачак. Эш нәтиҗәләре шул ук көнне Мәгариф һәм фән министрлыгына җибәреләчәк. Имтиханнар Чаллының 34-нче, 46-нче, 48-нче һәм 54-нче мәктәпләрендә оештырыла. 4 мәктәптә без сыйныфларны әзерләп куябыз, бөтен мөмкинлекләр тудырылачак. Бу аттестация үтә торган укытучыларга бар я, әмма ләкин менә шундый масса күләм рәвештә инде булганы юк әле беренче тапкыр. Biz bu мероприятие үткәрәбез бушка. Республикабызда котыру чире узган чор белән чагыштырганда 4 мәртәбәгә арткан. Чаллыда уздырылган профилактик чараларының нәтиҗәсе бармы? Теләсәң дә аерылышы булмаячак. Татарстан хөкүмәте гаилә кодексына үзгәрешләр кертергә җыена. Benim bilen legat отношениялар вообще. Хатынының әнисен яратасыңмы? Аның белән фотога төш һәм безгә җибәр. Чаллы ТВ яңа бәйге игълан итә. Компания «Нефтехим Энергоснаб». Мы строим для вас современное, комфортабельное жилье в районах с развитой инфраструктурой. Предлагаем однокомнатные и двухкомнатные квартиры в современном 17-этажном жилом доме 5104А. Возможность заказа чистовой отделки, индивидуальный подход к ценообразованию и сопровождение сделок в аккредитованных банках обеспечат вам оптимальный выбор квартиры. Телефон 77 37 14. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. С изношенной обувью проводится и полный внутренний ремонт, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. При необходимости обувь подгоняется по размеру и полноте ноги. На все работы дается фабричная гарантия. Представители фабрики будут принимать вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 4 ноября в ДК КамАЗ. В корпорации «Центр и Селдом» рассрочка бестселлер на 10 месяцев со скидкой 30% на бытовую электронику и мебель. Забирай планшет с 8-дюймовым экраном всего за 630 рублей в месяц, а диван «Сальвадор» за 1670 рублей в месяц. В честь 30-летия санатория «Жемчужина» всем пенсионерам только в ноябре. Скидка 30%. Подробности по телефону 92 60 50. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Яңа шәһәрнең 17-нче комплексында кеше үтерү очрагы теркәлде. 1 ноябрьдә 31 яшьлек Марина Нуриеваның гәүдәсен табалар. Аның муенда булган эзләр булу ачыклана. Ул фахишәлек белән шөгыльләнгән. Август айында гына шушы комплекста күрше йортта яшәгән, шулай ук интим хезмәтләр күрсәтү белән шөгыльләнгән хатын-кызның үзенең клиенты үтергән иде. Тикшерүчеләр фаразы буенча бу очракта да шундый хәл кабатланырга мөмкин. Вафат булган хатын Минзиләдә теркәлгән. Анда үз йорты бар, Чаллыда фатир арендалап яшәгән. Үзенең клиентларын да шунда чакырган. Иреннән айрылган, бали булмаган 2 бала тәрбияләгән. Хәзер җинаятьчене эзлиләр. Үтерүчегә 15 ел ирегеннән мәхрүм ителү яный. Татарстанда котыру чире таралу белән бәйле вазгыять һаман да кискен булып кала бирә. Әлеге куркыныч авыруга каршы җитди көрәштә уңай нәтиҗәләр китермәй. Быел әлеге авыру очракларының узган ел белән чагыштырганда 4 тапкырга артканлыгы да билгеле булды. Октябрь уртасында авыруны кисәтү уңаеннан оештырылган 2 айлыкка нәтиҗәләр ясалды. Соңгы мәгълүматларга караганда республикада котыру чире йоктыруның 276 очрагы теркәлгән. Чаллыда хәл нинди? Хәбәрчебез белеште. Чаллыда котыру чирен кисәтү уңаеннан актив эш алып барыла, 600-га якын хайванга вакцина ясалды, алар исәбендә этмәчүләр, мөгезле эре тирлек атлар. Вакциналаштыру 17 августта башланды. 2 ай дәвамында ветеринария хезмәткәрләре Лисацех, Элеватор тауы, Рябинушка, Сидоровка, Кумыс бистәләренә чыгып, бушлай прививка ясадылар. Әлеге эш бүгенгәчә дәвам итә. Йорт хайваны булган һәркем һәр атнаның шимбәсендә ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итә ала. Biz bu мероприятие үткәрәбез бушка. Импортный вакцина түләүле, үзебезнең отечественный вакцина бушка эшләнә. Килсеннәр, эшләп җибәрәбез. Бушлай стерилизация үткәрергә дә мөмкин. Кризиска каршы мондый тәкъдим май аеннан ел ахырына кадәр гамәлдә. Бушлай стерильләштерү аена 1 үткәрелә. Мондый операцияны бер көндә күп дигәндә 5 хайванга ясыйлар. Стерильләштерү өчен кайбер шартларны үтәү мөһим. Бу операция өчен башта килеп этне күрсәтергә кирәк. Эткә котыру чиреннән вакцинация ясалган булырга тиеш һәм бу вакцинациядән соң 2 атна узган булырга тиеш.
2 айлык кысаларында сукбай хайваннарны аулауда оештырылды. Нәкъ менә караучысыз калган йорт хайваннарында котыру чири булу ихтималы зур дип белгечләр. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Җәйге тегәрмәчләр белән йөрүчеләр 500 сум штрафка тартылачак һәм киресенчә, җәй көне кышкысын салдырмаганнарга да түләргә туры киләчәк. 1 ноябрьдән юл транспорт куркынычсызлыгы турындагы законга төзәтмәләр кертелде. Документ нигезендә кыш көне көпчәкләрнең протектор тирәнлеге 4 мм-дан ким булмаска тиеш. Шиплары булу-булмау анысы һәркемнең үз эше. Җәйге резиналардагы сырлар тирәнлеге 1,6 мм-дан да ким булмаска тиеш. Кыш көне летняя резина белән йөрү дөрес түгел инде, кыш көне кирәк шипованный зимняя резина белән йөрергә. На дороге проблемы могут возникнуть ведь не только от... Юлда проблемалар үзеңнең машинадан гына түгел, арттан, алдан баручы машиналардан да килеп чыгарга мөмкин. Әлбәттә, кыш көне барысы да шипылы тәгәрмәч белән йөрсен. Ә җәй көне алыштырмасаң кадаклары ча инде. Бик яхшы закон чыккан. Кыш башлангачтан, туңдыргачтан, боз булгачтан җәйге резина белән йөргән кешеләр, алар, конечно, мягко говоря, уйлап бетермичәргә кешеләр. Аларга ярамый, бу явно приведет к чему-то нехорошему, аварии, там еще хуже последствия. Бу закон булмаса да, башында әзгенә мие булган кеше туңдыргачтан боз өстенә җәйге резина белән чыгып китмей. Китә икән, ул дурак. Айрылышырга рөхсәт юк. Республика түрәләре Россия Федерациясының гаилә кодексына да үзгәрешләр кертергә җыена. Бу Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгате белән эшләнә. Балага 3 яшь тулганчы ир-егетләргә айрылышуны тыярга телиләр. Айрылышырга теләгән ир һәм хатынга гадәттәгечә 1 ай түгел, 3 ай уйларга вакыт бирелергә мөмкин. Әгәр дә инде үзгәрешләр кабул ителсә, читтән генә бу эштә катнашмыйча гына айрылышып булмаячак. Моның турында шәһәрдәшләр нинди фикердә? Шулда айрылышу эше ничек тора? Безнең шыру төркеме белеште. Гаилә кодексына үзгәрешләр кертергә теләүче авторларның максаты уңай. Алар бары тик гаиләне саклап калу өчен тагын бер мөмкинлек бирергә телиләр. Аерышырга уйлаган кеше өчен 3 айда, 6 айда минемчә вакыт түгел. Уйлаган кеше барыр аерылыша ул. Бу 3 ел буе аерылга уйлаган кеше барыбер бергә яшәмиләрдер дип уйлыйм. Шуның өчен дәүләтнең бу законы минемчә яхшылыкка бик китерер дип уйламыйм. Гаилә тулы булырга тиеш. Балалар ата-ана белән үсергә тиеш. Минемчә берән нинди компромисс юрамны табырга тиеш, анасы да атасы да ник дигәнгә балалар уртада кала. Можно Әгәр дә хатын белән ир бер-берсен аңламыйлар икән, монда балагына саклап кала алмый. Дөрес бит. 3 ай вакытта 6 айда булышмый. Дөрес түгел. Шәһәрдәшләрнең фикерләре төрле. Кемдер бер сынган икмәк кире ябышмый ди. Шулай да кайбер очракларда Алмаз гаиләсендәге кебек уйларга бирелгән вакыт ярдәмендә гаиләне саклап калып була. Конечно, эти поправки обходимы. Әлбәттә, кешегә уйларга вакыт булсын өчен мондый төзәтмәләр кирәк. Үземнең тәҗрибәдән чыгып әйтәм. Менә без хатын белән аерышкан идек һәм менә хәзер кире кушылабыз. Яңа баштан яши башладык. Шуңа күрә вакыт узайтылса яхшы дип уйлыйм. Аерылышучылар саны буенча Россия дөньяда 1-нче урында бара. 10 ел элек һәр 3нче гаилә аерылышкан булса, хәзер һәр 2нче гаилә таркала. Чаллыда шул ук динамика күзәтелә. Сөенечкә сәбәп тә бар. Узган елга караганда аерылышучылар санының 11%-ка кимү күзәтелә. Уменьшение количества. Аерылышучылар саны кимүгә төрле өлкәләрдәге һәм бүлекләрдәге эшләрнең уңышлы эш нәтиҗәсе китергәндер дип уйлыйм. Мәсәлән, безнең никахлашу сараенда һәр чәршәмбе өйләнүчеләр белән лекциялар үтә. Алар белән психологлар эшли. Гаиләнең психологик әзерлеге кырыс законнар кысаларында ашыгып аерылышучылар санын киметеп булыр дип уйлый белгечләр. Дәүләт думасы әлегә Татарстан түрәләренең мондый тәкъдименә беренче җавап бирмәде. Гаилә кодексына яңа төзәтмәләрне кабул итәрләрме, юкмы, ноябрь аенда билгеле булачак. И, пользуясь случаем, я хочу признаться жене в любви. Эльмира, тебя люблю. Все у нас будет хорошо. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хабибуллина, Яңалыклар. Бүтін үйлердегі шейнің тәмін бүгін шәһәр экология музейында тотып қараға мүмкін еді. Онда сәнғәт тәніне бағышланған чаралар узды. Қараңғы төшу белән Россияның барлык төбәкләрендә бүгін бердәм булып җырлый, бии, рәсем ясый башлыйлар. Акция сәнғәт берләштерә шигырь астында уза. Бәйрәм кунакларын күп санлы сюрпризлар, уңай эмоцияләргә бай программа көтә. Сәнғәт төне сәнғәтнең төрле юнәлешләрен һәм заманча технологияләрне берләштерүче иҗат төне. Республикада музей ишекләре иртәнге сәгать 10-нан төнге 10-га кадәр ачык. Экология музейындагы кичәгә төрле буын кешеләре килгән. Олысы кечесе биеде, җырлады, күңел ачты. Үзләренә файдалы мәгълүмат алды. Чәчләренә шал кулынса да, җырлыгын, күңел күтәренкелегеннән югалтмаган өлкәннәр җил капка җыр уены оештырды.
жил капкавыл бик матур башкарыла торган, сирек башкарыла торган татар халык җыры. Моны бик ярата халык, моны бик моңлы итеп башкара безнең Сәгыйть абзый. Сәнгать төне бик кирәк. Яшебез менә өлкән буын кешеләре үзебезнең балаларга, яшьләргә җиткәргә тиеш белгән гореф-гадәтләрне инде. 4 ноябрь бүтін Россия күләмендә халыклар бердәмлеге көне. Әлеге уңайдан бүген Сара Садыкова исемдәге концертлар залына шәһәр үсешенә зур өлеш керткән шәхесләрне, КАМАЗ төзүчеләрен, ветераннарны җыйдылар. Алар өчен бәйрәм концерты оештырылды. Рәсми төстә 4 ноябрь бәйрәм көне итеп 2005 елдан билгеләп үтелә башлады. Әлеге бәйрәмнең тарихи ерак гасырларга барып тоташа. Бу көнне 17 гасыр башында Мәскәү, Польша интервентларыннан азат ителгән. Күпләр өчен бу дата дуслык, бердәмлекне гәүдәләндерә. Илдә тынычлык булсын, сугышлар булмасын, бөтенсе дус булсын, аралашсыннар кешеләр. Шул бәйрәм белән шуны телим. Без Татарстанда бик дус яшибез. Бу бәйрәм шул дуслыкны аңлата дип уйлыйм инде мин. Бөтен кешегә сәламәтлек, исәнлек, озын гомер, шушлай тыныч яшәргә язсын. Иртәгә Россиядә халык бердәмлеге көне ял итәбез. Илдә төрле кызыклы чаралар узачак. ТВЦ каналында үз тамашачылары өчен кызыклы программа әзерләй. Иртән балалар өчен Александр Пушкин әсәре буенча төшерелгән Солтан патша турында әкият күрсәтеләчәк. 14 сәгать 45 минутта Бөек Ватан сугышы турындагы фильмнарны яратучылар өчен Снег и пепел картинасы тәкъдим ителә. Кичен ТВЦ каналы Мәскәүдә узачак бәйрәм концертыннан турыдан-туры трансляция оештырачак. Ә менә фотоат шу белән магучылар бу ялларда яңа бәйгегә әзерләнә ала. Җиңүчеләрне бүләк көтә. Бәйге әниләр көнне багышланган. Ул яраткан тещем дип атала. Хатынның әнисе булса да, теща икенче әни кебек. Бәйгедә катнашучыларга әбиләр белән төшкән фотосурәтләрен Чаллы телеканалының ВКонтакте төркеменә махсус альбомга урнаштырырга, ә мәхәббәттә аңлашуны комментариядә язып калдырырга кирәк. Чаллы телекомпаниясе елның елында әниләр көндә махсус акциялар чаралар үткәрә. Бу елда без зур бер акция уйлап таптык. Әлбәттә инде юморга да урын калдырдык бу ел. Минем яраткан теща дип атала әлеге акция, чөнки без белеп торабыз, бу хакта бик күп мәзәкләр, анекдотлар бар. Әгәр дә инде сез үз тещагызны, әбигезне бик яратасыз, хөрмәт итәсез икән, рәхәтләнеп безнең акциядә катнашыгыз. Гадәттә тещаны яшь гаиләнең дошманы итеп күзаллыйлар. Киноларда, анекдотларда да кияү белән әби арасы җылы түгел. Ә шәһәрдәшләр моның белән килешми. Кайберәүләр инде ничек фотога төшү турында уйлана. Хороший, он далеко, они далеко живут. Поэтому хороший. Ну нет, я не могу, грех жаловаться, как говорится. Хорошая мама, других нет отношений. Никаких отношений вообще нет. Bizden bir dolaşmadık, gitmedik, просто katın bilen oluşu которых келдик, karakterlerini savpayız. Hemen ikinci katın getirim kadın birisi bilen. Yani ne koşağında звонит, так корим меня. Да, отличные взаимоотношения, как с матерью. Она человек взрослый, я, так скажем, помладше. Идем друг другу на уступки и проблем не ищем. Ищем, наоборот, решение этих проблем. Я бы поучаствовал в этом конкурсе с удовольствием бы. Тещу подключу, надо сегодня будет с ней созвониться. Фотолар ноябрьнең 22-сенә кадәр кабул ителә. Аннан соң иң яхшы дип табылганнарын һәм тещага карата җылы сүзләрдән телекомпания хезмәткәрләре ролик ясый. 22 ноябрьдән 29-на кадәр көн саен яңа фотосурәтләр булачак. Иң яхшы дип табылганын 3 фоторәсем авторын кыйммәтле бүләкләр көтә. Рузиль Мингалимов, Константин Величко, яңалыклар. 1 ноябрьдә Казанда рейсинг буенча ярышлар тәмамланды. Чаллыдан Витязь спорт мәктәбе спортчылары катнашты. Шәһәр командасы 19 призлы урыннар яулады. Медальләрнең 12-се алтын. Ярышларда шәһәрнең спорт белән шөгыльләнүче Калининнар гаиләсе катнашты. Сергей һәм аның 2 улы турнирда 3 призлы урынны яулады. Первое, то, что мне понравился спорт. Миңа спорт ошый, әтинең бу өлкәдә җиңүләргә ирешкәне бар. Минем дә абыемның да җиңеп карыйсы килде. Сам я уже многократный чемпион. Мин күп тапкыр республика чемпионы кеше улым өчен борчылдым. Ул мондый ярышларда беренче тапкыр катнашты. Татарстанда беренче тапкыр җиңде. Олы улымның җиңәсендә шигем юк иде.
Эмиль Жиханшин Пермь шәһәрендә көрәш буенча Россия беренчелегендә 3нче урын алды. Ярышларда Россиянең 32 төбәгеннән спортчылар катнашты. Эмиль Жиханшин җилкәсе җәрәхәтләнгән булуга да карамастан бронза медаль яулады. Ул 60 килограммлар арасында көрәште. Хәзер шәһәрдәшебез Казанда узачак бил көрәшен әзерләнә. Ул бу спорт төре буенча дөнья чемпионаты кысаларында узачак. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радио таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Исән-имин булыгыз.